20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Татарстан мөселманнары өчен шатлыклы вакыйга бүгін Казан читендәге Яңа Тура авылында мәчет ачылды. Изге Рамазан айында бу халык өчен зур бүләк. Бүген монда азан яңгырада намазлар укылды һәм беренче тапкыр ифтарга җыелдылар. Гыйбадәтханәне төзергә иганәчеләр һәм республика рәисе каршындагы мәдәниятне үстерү фонды ярдәм иткән. Бүген авыл халкының шатлыгын Рөстәм Миннеханов һәм мөфти Камил хәзрәт Самигуллин уртаклашты. Бу ел башыннан республикада кулланылышка тапшырылган инде икенче мәчет, беренчесе Лоишта ачылган иде. Шатлыклы көннең бәхетле мизгелләре Чулпан Касыймова репортажында. Яңа Тура бистәсендә урнашкан әлеге мәчет ерактан ук балкып мөселманнарны үзенә чакырып тора. Монда 1500 кеше яши. Элек гыйбадәтханә булмаган, шуңа оның ачылышын зарыгып көткәннәр. Мөселманнарны котларга Рөстәм Миннеханов килде. Матур мәчет Навашып бәрәбез, шушында яшәүче мөселманнарга, юл буеннан баручыларга кирип монда дага, намаз укырга бөтен мөмкинлекләр бар. Бу зур хезмәт, моңа кемдер акча бергән, кемдер төзегән, кемдер ярдәм иткән. Һәммәгезгә дә кем шушы мәчетне булдыруда көч куйган, әлбәттә район җитәкчеләренә, шушы меценатларга барсына да зур рәхмәтләр. Мәчет 2020 елда төзелә башлаган. 22-нең 1 апрелендә манарага ярым ай куела. 2020 елның сентябрендә таш куйдык. Шуннан соң 3 ел içinde төзеп бетердек, әлхәмдүлилләх, Аллаһка шөкер. Авыл халкы да булышты, иганәчеләр. Күп кеше эшен эшләгән эшне акча алмады. Аллаһка ризалыгы өчен кем мәчет төзи, аңа җәннәттә дә шундый ук йорт бүләк ителер. Мәчет Яңа Тура авылы халкына Рамазан аенда зур бүләк ди Татарстан мөфтие. Мәчеткә булышу, мәчетләр төзелешенә катнашу зур эш, саваплы эш. Бигрәк тә Рамазан аенда мәчетне ачу тагын да саваплырак. Чөнки беләбез, гади генә көндә бер хәреф укысак, 10 савап бирелә. Рамазан аенда 1000 тапкырлана. Шул нисбәттән безнең галимнәребез закатны да, садаканы да бигрәк тә Рамазан аенда бирергә тырышканнар. Шуңа күрә Рамазан айларыбыз мубарак булсын. Аллаһ субхана ва тааля тоткан уразаларыбызны кабул итсен. Мәчетләрдә очрашырбыз, ифтарларда була бирсә. Моңарчы авылда мәчет булмагач, халык күрше Залесный бистәсенә йөргән. Гыйбадәтханәне төзү барышында ук аның бинасында намазлар укый башладык ди Миләүшә Йосыпова. Мәчет әле җылысы да юк иде. Пушкалар куеп, уразада Кыран чыктык, хатым кырам чыктык, ифтарлар үткәрдек. Шулай яхшылана, әйбәтләнә барып, шундый дәрәҗәгә килеп җиттек. Мәчет ачылды, әлхәмдүлилләh. Бу мәчетнең эшләре, проектларын барысында карап тордык. Аның инде менә йөрәкләр сыкланып тора. Ул эшкә караганда күркәм ак мәчет, күп гасырлар монда торучы кешеләрне шатландырып торсын. Кешеләр монда килсен, гел кеше күп булсын, гыйбадәт кылсыннар. Менә безгә шул тынычлык алып килә, кешеләрне берләштерә. Шул ислам динен күтәрүгә ирешәбез инде әкрен генә. Балаларыбызга ислам динен, иманны өйрәнергә Аллаһка шөкер урын булыр, яшьләргә йөрергә бигрәк тә. Без бик шат. Исәмсез барыгызга салам алейкум. Мәчет 3 катлы мәйданы 330 квадрат метр, 250 кеше сыйдырышлы. 2 намаз уку, балаларга дини белем бирү һәм хатын-кызлар өчен махсус бүлмәләр бар. Бүген биредә кунаклар мәчетне сәламләү намазы да укыдылар. Киләчәктә гыйбадәтханә янында мәдрәсә, никах укыту үзәге һәм балалар бакчасы ачарга җыеналар. Чулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Мәчет ачылышыннан соң Рөстәм Миннеханов Казандагы Богородица монастырына килде. Аңа монда төзекләндерергә кирәк булган биналарны күрсәттеләр. Шуларның берсе авария хәлендәге Никола Тульский храмы. Ул берничә тапкыр янган, совет чорында монда тәмәке фабрикасы була. 2005 елда кабат гыйбадәтханә ачыла. Чиркәү янәшәсендәге бинада хатын-кызлар корпусы да авария хәлендә. 19 гасырда төзелгән бу бинада СССР заманында тәмәке фабрикасының тулай торагы урнашкан була. Чиркәү каршындагы мәктәп
тәрәпне император Александр III хөрмәтенә ачканнар. Рөстәм Миннеханов бу объектларны барысында төзекләндерү өчен документлар әзерләргә кушты. Митрополит Кирилл республика рәисенә Казан Дини академиясын тургызырга теләүләрен дә әйтте. Я хочу делать здесь академию. Для академии это шикарно. Дело хорошее, благоугодное. Надо сейчас документацию хотя бы поэтапно. Наконец-то стали появляться какие-то реальные очертания того, что можно сделать. Ниһаять, нәрсә эшләп була, шулар буенча анык күзаллауларга ирештек. Рөстәм Миннеханов та төгәл бурычлар билгеләде. Насыйп итсә, берникадәр вакыттан соң без яңартылган монастырь белән хозурлана алырбыз. Богородицкий монастырь, а в нем, в том числе, кроме братьев, еще и Казанскую духовную академию. Татарстанның Чүпрәле районында килеп чыккан хәлне Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин үз күзәтүенә алган. Монда кичә Түбән Шәке мәктәбендә көн үзәгендә түбәдән кар ишелде. Ул ишек өстендәге металл корылмага төшә. Бу вакытта оста балалар да була. 16 яшьлек кызның баш сөягенә зыян килгән, умрау сөягесенә. Аны ДРКБга алып килгәннәр. Татарстан буенча тикшерү комитеты 59 яшьлек мәктәп директорына карата ваемсызлык матдәсе буенча җинаять эше кузгатты. Тикшерүчеләр әйткәнчә, кар ишелү куркыныч булганга күрә аңа түбәне чистартуны оештырырга кушылган була, әмма бу эш башкарылмый калган. Александр Бастрыкин тикшерү турындагы бар мәгълүматны да үзенә җиткереп барырга кушкан. ДРКБда хәбәр итүләренчә, кызның хәле авыр. Аны ясалма сулыш алдырту җайламасына тоташтырганнар. Табиблар хәлен тотрыклы итү өчен тырыша, шуннан соң башына операция ясарга тиешләр. Татарстанда госалкоголь инспекция белгечләре тикшергән һәр өченче товар сыйфатсыз булып чыккан. Колбасада иткә караганда башка әйбер күбрәк була, сөт ризыкларының составы кабында язылган белән туры килми. Яшелчәләрнең 60%-ында пестицидларның артык икәнлеге дә ачыклана. Интернеттан алган товарларның сыйфатына карата да шикаятьләр арта бара. Бу хакта бөтен дөнья кулланучылар хукукларын яклау көненә багышланган матбугат очрашуында игълан иттеләр. Мине жаңгалара тырышлар, мошенниклар. Раил Галябов еш кына интернет кибетләрдән әйбер сатып ала. Бер айлык мошенниклар тузагына эләккән. Товары килеп җитмәгән, алдан түләнгән 2000 сум акчасын кире кайтаручы булмаган. Авиттан мин телефон ватылган иде. Телефон алмашым үземә. Менә шуның белән әйттеләр инде миңа, алдан акчаны җибәрсәгез, предоплата без сезгә инде аны курьер белән җибәрәбез, аннан алган суммасын сез безгә инде бирәчәксез инде ди. Марина Баландина азык-төлекне дә интернет сауда үзәкләреннән сатып ала. Шулай уңайлырак, кибеттә йөреп кирәкле әйберләрне эзләп вакыт уздырырга кирәкми ди ул. Әмма намуссыз сатучыларга юлыкканы бар. Заказывал на подарок набор конфет. Мин бүләккә дип матур каплы шоколадка заказ биргән идем, әмма бөтенләй башкача төрелгән товар җибәрделәр. Шунда ук ярдәм итү хезмәтенә яздым, әмма алар сатучы тышлыкны алыштыра ала дип җавап кайтарды. Шоколадның составында мин сайлаганы белән тәңгәл килмейде. Шуннан соң бер атна узгач акчамны кире кайтардылар. Татарстан дәүләт алкоголь инспекциясе мәгълүматы буенча республикада соңгы 3 елда интернет кибетләрдән товар алу 290%-ка арткан, әмма еш кына сыйфатсыз әйберләр килә. Соңгы вакытта интернет кибетләренә дә мөрәҗәгатьләр саны арта бара дисәм була. Бу мөрәҗәгатьләр нәрсә белән бәйле? Тиешсез сыйфатлы товарлар сатуга, кулланучыларның мөрәҗәгатьләрен тиешлечә интернет-магазиннар чишмәгәне аркасында туалар. Акча кайтару срокларын тиешле вакытында чишмәгән өчен. Узган ел Татарстан дәүләт алкоголь инспекциясе 2000 ярым мөрәҗәгать кабул иткән, 13000 кешегә консультация үткәрәләр. Нәтиҗәдә шикаятьләр 5%-ка кими. Татарстанлылар намуссыз сатучылар, сыйфатсыз товарлар, лицензиясез эшләүче юридик оешмалардан зарлана. Гадәттә алар тузагына өлкәннәр эләгә. Обращений у нас очень много. Бывает по качеству услуг. Өлкән яшьтәгеләрне гадәттә трак коммуналь хезмәткәрләр алды. Алар кешеләргә тиешле хезмәт күрсәткәч, өйдә булган башка кимчелекләрне күреп алып, аларны төзекләндергә киңәш итә. Бәяләрен эшләтә арттырып әйтәләр. Мондый зыян күрүчеләргә акчаларын кире кайтарырга ярдәм итәбез. Татарстанлылар ризык, кием һәм көнкүреш техникасының сыйфатсыз булуыннан да зарлана. Узган ел республикада 348 төрле азык-төлекне тикшергәннәр. Бу ипи, ярмалар, ит һәм татлы ризыклар. 121 төрнең тиешле таләпләргә туры килмәве ачыклана. Яшелчәләрнең 66%-ында пестицидлар табылган. Козылыкның 98% составына туры килми. Иң күп хукук бузулар сөттән җитештерелгән продукциядә ачыклана. Кулланучылар базарында берникадәр булса да тәртип салу өчен без
яшерин рәвештә товарны сатып алабыз. Беркемне дә алдан кисәтмичә. Шуннан бу продукцияны җибәрәбез лабораторияларга. Анда тикшерәләр. Тиешлечә һәм бу эшнең нәтиҗәсен без җибәрәбез Роспотребнадзор, Россельхознадзор идарәләренә. Нәтиҗәләрен үзебезнең сайтка куябыз бу мәгълүматны һәм бу сәүдә үзәкләренә җибәрәбез. Алар киләчәктә бу җитештерүчеләр белән контрактларны бетерер өчен. Хәзер күпчелек очракта сатып алучыларның мөрәҗәгатьләрен ясалма интеллект карый. Кулланучылар ботлар белән аралаша. Бу шәхси мәгълүматның мошенниклар кулына эләгү куркынычын арттыра. Моны булдырмас өчен Татарстан дәүләт алкоголь инспекциясе бу мәсьәләне үз контроленә алачак. Ләнә Бәхти Лесен Сәитова, Яңа Гасыр каналы. 2023 елда республикада 5000-нән артык кеше дәүләт белән социаль килешү төзегән һәм үзенең тормыш хәлен яхшырткан. Документка кул куйгач, кеше я үз мәшгуль, я эшмәкәр булып теркәлә һәм акча ала. Матди ярдәмне үз эшен башлар өчен тоталар. Кемдер торт пешерә, кемдер машина төзәтә һәм чәч кисә. Дәүләт ярдәме алыр өчен керемең яшәү минимумыннан ким булырга тиеш. Казаннан Ринат Нуров йорт өчен җиһаз ясый, моның өчен машина гаражын үзгәртеп корган. Үз эшен башлап җибәрергә дәүләт программасы ярдәм итә. Ул социаль килешү төзи һәм 350 мең сум акча ала. Акчаны җиһазлар һәм материал сатып алуга тота. Үзгәрде эшләрем инде һәм мин өйдә эшлим үзем. Баланы школда мәктәпкә илтәм, алып кайтам и успеваю эшләргә дә успеваю, шул, как говорится, семья очень яхшы риза мин. Соцконтракт инде зур эш миңа булышты. Ринат 7 яшьлек улын үзе генә үстерә. Социаль килешү матди хәлен яхшыртырга ярдәм иткән. Элек әтисе яман шеш белән авырганда эштән китеп, аны карарга туры килә. Даруга бик күп акча тота идем ди. Хәзер ул үзенә үзе хуҗа. Бүген эшчәнлеге белән социаль яклау министры Илмира Зарипова танышты. Что изменилось? Очень много изменилось уже. Делаем как бы мебель. Ну, как красиво. Биектаудан Алмаз Гыймадиев социаль килешүне май айында төзегән. Бу исә яңа мөмкинлек ача. Алмаз мәҗлесләр алып бара. Элек тулы куәткә эшләү өчен музыка җиһазлары булмаган. Мин шушы шөгыль белән шөгыльләнергә телим, ләкин инде ничектер кичкенә генә мөмкинлекләр җитеп бетмидер. Һәм менә как раз шушы контракт ярдәмендә үземнең планнарымны тормышка ашырырлык оборудованиелар алып, һәм инде үземнең күңелемә якын эш белән шөгыльләнәм. Социаль килешү демография ил күләм проекты буенча төзелә һәм дәүләт ярдәменең яңа формасы булып тора. Ул кешене эш белән тәэмин итү, укыту, үз эшен ачу өчен каралган. Үз эшен башлап җибәрүчеләргә 350 мең сум бирелә. Шәхси хуҗалык алып баручыларга 200 мең сумга кадәр. Ләкин керем яшәү минимумыннан артмаска тиеш. Узган ел республикада 5 меңнән артык социаль килешү төзелгән. Быел аны алу шартлары үзгәргән. 2024 елдан социаль контрактны төзүнең шартлары үзгәрде. Алар бүген электрон рәвештә бирергә мөмкинлек бар. Ул социаль контрактка керер өчен һәм гаиләнең акча керемгенә без карыйбыз. Социаль килешү программасына алга таба да зур игътибар биреләчәк. Моның өчен Россия бюджетыннан 100 миллиард сум акча бүленәчәк. Чулпан Касымова, Лесен Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Татарстан фермерлары ашлыкны үз кыйммәтеннән дә арзан бәядән сатырга туры киләде. Быел кимрәк утыртырга җыйналар. Бу икмәк бәясе артуга китермәсме? Моның хакында Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Иртәгәдән мөһим вакыйга Россия президенты сайлауы башлана. Аның алдыннан Татарстан рәисе республика халкына мөрәҗәгать итте. Күп милләтле илебез халкының үз ихтыярын белдерүе һичшиксез тарихи әһәмияткә ия булачак. Киләсе 6 елга дәүләтнең эчке һәм тышкы сәясәте юнәлешен билгеләячәк. Якындагы 3 көндә без илнең киләчәген сайлаячакбыз. Махсус хәрби операция шартларында дәүләт башлыгы өчен тавыш бирү халыкның бердәмлеге күрсәткече булачак. Без ил президентын гына түгел, Россиянең кораллы көчләре югары командующийында сайлаячакбыз. Әлеге компаниянең бердәмлектә көч, Россия өчен тавыш бирәбез дигән шигыре аерым мәгънәгә ия. Татарстанда сайлау алды чоры тыныч узды, бу исә халыкның сайлау культурасы югары булуын дәлилли. Сезне һәр вакыттагыча актив гражданлык позициясе белән тирәнтен һәм җитди уйланган карар кабул итәргә өндим. Сайлауга килегез, гаиләгез белән килегез ди Рөстәм Миннеханов.
Бүгін Татарстанға Россия президенті сайлауы барышын қарар үшін халықара күзетушілерді келді. Бейсіз дәулетлер бірдәмлігі күзетушілері миссиясынан 3 кіші һәм Доминикана, Индонезия, Танзания, Испания, Бангладеш кебек дәулетлерден тағын 8 вәкил. Ғұммәне Татарстандағы сайлау участокларында 16 мың күзетуші эшләйшек. Россия бойынша тауыш беру барышын 100 елден 500 кіші күзетешек. Халықара күзетушілер білән бүгін республиканың үзәк сайлау комиссиясы рәйсі очрашты. Толырақ Гүлнәр Сайфетдинова. Иртәгә төп эшләренә керешкәнче бездәге сайлауның үзенчәлекләре белән танышалар. Бу хакталарга үзәк сайлау комиссиясе рәисе сөйли. Тәрҗемәчеләр аңлата, экспертлар теркәп бара, үзләренең сорауларын да юллыйлар. I just realized that Russia in some ways has a very cutting edge. Экспертлар арасында профессор, мөгаллим, министр киңәшчесе, сайлау кампаниясын оештыручылар, Сәүдә советы вәкилләре, журналистлар бар. Бер ай элек Индонезия президентын сайлауда эксперт буларак катнашкан идем. Мин журналист та бит әле. 2 эшне бергә алып барырга туры киләчәк. Сайлау барышы турында көндә репортажлар әзерлисе була. Доминиканадан сәясәт буенча министр урынбасарының киңәшчесе Джаэль Ирисарисның Россиягә 2нче тапкыр килүе. Бу юлы күзәтүче булып, сайлау барышын зур кызыксыну белән караячакмын ди. Vengo para participar y tener esta experiencia. Мин монда сайлауларның ничек үтүен күрергә һәм бу турыда үз халкыма җиткерергә дип килдем. 3 көнне дә эшләячәкбез. Төрле участокларга барырга җыенабыз, дүшәмбе көнне кайтып китәбез. Сайлау барышында барлыгы 16 мың күзәтүче эшләячәк. Участокларның 96%-на видео күзәтү җайламалары куелган. Иҗтимагый күзәтү үзәгендә тавыш бируне онлайн карап барачаклар. Опыт, который привезут эксперты. Күзәтүчеләр үзләрендәге сайлау кампаниясе тәҗрибәсе белән киләләр. Бу да аларга дөрес бәя бирергә ярдәм итәчәк. Әлбәттә, аларның күп булуы сайлауларның ачыклыгын күрсәтүче фактор. Это безусловный фактор открытости и легитимности избирательного процесса. Күзәтүчеләр республиканың төрле шәһәр районнарындагы сайлау участокларында йөреп чыгачак. Тавыш бирү тәмамланганчы Татарстанда булалар. Гөлнәр Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. 15 марттан 17-сенә кадәр Татарстанда халыкның тавыш бирү хукукы буенча кайнар элемтә телефоны эшләячәк, анда шалтыратып, сайлау участогының кайда урнашканын белергә мөмкин. Тавыш биргәндә килеп чыккан кыенлыкларны хәл итү турында һәм сайлау белән бәйле башка мәгълүмат алып булачак сорауларга Татарстанның кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппараты белән үзәк сайлау комиссиясе белгечләре җавап бирә. Аларны экранда күрсәтелгән номер буенча шалтыратып яисә хәбәр итеп юлларга мөмкин. Татарстанда президент сайлауының 3 көнендә дә берәр Lada Vesta машинасы уйнатылачак. Алар әзер инде, бүген автосалонда тәкъдим иттеләр. Машина оту өчен 15-ннән алып 17 мартка кадәр сайлау участогына гаилә белән килеп тавыш бирергә, махсус белезек алырга һәм аны кулга киеп гаилә әгъзалары белән фотога төшергә кирәк. Сүрәтне всей семьей на выборы һәм Татарстан алга хэштеглары белән социаль челтәрдәге шәхси сәхифәләренә урнаштырасы, җиңүчеләргә дигән машиналар 17 мартта безнең каналда зур студияда торачак. Конкурсны оештыручылар аларның берсен ТНВ каналында уздырылучы гаилә марафоны вакытында турыдан-туры эфирда уйнатачак. Бүген Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Нина Шиминаға депутат тоныклыгы тапшырды. Депутат Александр Тыгин Татарстанның дәүләт торак инспекциясенә җитәкче итеп билгеләнгәннән соң үзәк сайлау комиссиясе аның мандатын Нина Шиминаға биргән иде. Ул яшьләр парламентын җитәкли, Казан дәүләт төзелеш архитектура университетын тәмамлаган, Сколково халыкара идарә мәктәбендә укыган. Россия лидерлары конкурсының суперфиналына чыга. Нина Шимина Татарстан әниләре берләшмәсенә нигез салучы лагерьларда белем бирү сменаларда оештыра. Казанның Идел буе физик культура, спорт һәм туризм университетында иҗат аша тынычлык һәм бердәмлеккә дигән этномәдәни фестивальнең гала концерты үтте. Ул бу көннәрдә илдә узучы бөтен дөнья яшьләр фестиваленә багышланган. Сәхнәдә чыгыш ясаучыларга төп шарт Россиядә яшәүче халыкларның мәдәниятен, фольклор үрнәкләрен, сәнгатен һәм әдәбиятын чагылдыру. Фестивальне Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе ярдәме белән оештыралар. 100 кеше аның махсус премиясенә дә лаек булды. Татар дигән изге халкым бар. Йөрәгемдә татарлыгым өчен көрәшерлек көчле ялкын бар. Башында калфак тулымнарында чулпылар үзе милли күлмәктән. Рәмзия Гыйльманова Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университетының 4нче курсында белем ала. Спорт туризмы юнәлеше белән кызыксынам, туган телдә шигырьләр дә иҗат итәм, татар тарихы турында фәнни эшләр язам ди. Стипендиягә шушы уңышлары өчен лаек булган.
Үземнең туган телемне үстерә алуым белән мин бик шат. Мин инде татар кызы буларак безнең татар милләтебезнең гореф-гадәтләрен яклап күрсәтеп, менә шундый үзебезнең милли киемдә килергә уйладым. Хезмәттәшебез Шаян ТВ каналы алып баручысы Мәликә Хәйрулла да стипендиягә ия булучылар рәтендә. Ул Казан Федераль университетының психология институты студенты. Татар телендә әзерләгән тапшыруларын, төрле конкурслардагы уңышларын күреп, шушындый зур бәя биргәннәр. Бу стипендиянең тагын бер үзенчәлеге ул милли үзенчәлекне күрсәтү һәм милләт өчен хезмәтеңне күрсәтү. Без билгеле татар теле өчен, татар милләте өчен эшлибез. Безнең телеканалыбыз да Шаян ТВ шуның өчен эшли. Тапшыруларымны тәкъдим иттем. Шулай ук минем фәнни эзләнүләрем дә алар татар теле белән бәйле, татар психолингвистикасы белән бәйле. Гала концертка кадәр Марат Әхмәтов җиңүче яшьләр белән очрашып, аларның иҗаттагы һәм җәмәгать эшләрендәге уңышлары белән танышты. 50 000 сум күләмендәге стипендияны республиканың 100 талантлы егет кызына тапшырдылар. Сез республиканың йөзек кашлары декомиссия рәисе. Республикабызның менә бу туган теленә, милли традицияләргә, гореф-гадәтләргә мөнәсәбәтен ничек итеп үзгәртергә, яисә аларның шушында дөрес фикерләрен ничек файдаланырга, калган иптәшләрне аларның фикере үтсен барсын өчен инде. Менә бу чара шул күзлектән караганда безнең отышлы проектларның берсе. Без фестивальдән фестивальгә моның катнашучыларын үстерәбез. Менә стипендия алучылар гына бүген 18 югары белем алу йортларыннан, һәм инде аның соннары да 100, башлаганда без аның хәтле кешегә өләшербез дип уйламай. Республикадагы халыкларның мәдәнияте, тарихы һәм көн күреше белән җыр, бию, шигырь аша таныштыралар. Быел фестивальдә катнашырга теләүчеләрдән Татарстанның 18 югары уку йортыннан 150 гариза килә. Иң сәләтлеләр бүген сәхнә түрендә. Минемчә, ул халыкара бердәмлекне, дуслыкны сакларга ярдәм итү фестивале дип. Безгә яңа дуслар табабыз, яңа кешеләр белән сөйләшәбез. Аларның төрлечә мәдәниятләре һәм яңа бию күнегүләрендә өйрәнәбез. Бу фестивальдә төрле милләт вәкилләре белән, аларның мәдәнияте белән, аларның бәйрәмнәре белән, шулай ук гореф-гадәтләре белән танышабыз. Һәм бу безнең өчен шундый зур бәйрәм була. Рус, чечен биюләрен башкарып, татар милли җырларын сузып, Саха Республикасы халыкларының борынгы уен коралларында уйнап, егет кызлар чит илләрдән бөтен дөнья яшьләр фестивалендә катнашырга килгән яшьтәшләренә Татарстанда төрле милләт вәкилләренең дуст тату яшәүләрен, бер-берсенең гореф-гадәт һәм йолаларын хөрмәт итүләрен күрсәтте. Руза Шарипов, Инзилә Хөсәйнова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Луганскидагы Боз сарайында Ак Барсның элекеге капитаны Данис Зарипов осталык дәресе үткәрде. Биргә йөрүче балалар легендар хоккейчының казанышлары турында белә, Ак Барс өчен жан атучылар да бар. Данис Зарипов аларны алка белән оста идарә итәргә өйрәтте, голны тиз кертү өчен нинди алымнар куллану кирәклеген дә аңлатты. Балалар өчен иң кызыгы Данис Зариповның үзе белән уйнау иде. Матчның яртысында ул бер команда калганында икенче төркем белән көчен аша. Шуңамы уен 7-гә 7 исәбе белән төгәлләнә. Соңыннан Үйләштеләр, кешәкәләренә Татарстан премьер-министры урынбасары Евгений Варакин белән иҗтимагый палата вәкиле Ольга Павлова тапшыра. День обмена опытом, да, столько лет профессиональной карьере провел. Тәҗрибә алмашу көне дип атар идем мин бу очрашуны. Һөнәри осталык чарланган елларым аз түгел. Минем бурыч белгәнемне хәзер башкаларга да җиткерү. Айрыша башлап килүче спортчыларга. Олораклар ни җиткерәсе килгәнемне аңлый. Нәниләр әле танылган спортчыны якыннан күрү кебек кенә кабул итә. Тик күзләреннән күренә, бу клубта бер генә профессионал хоккейчы тәрбияләнмәс. Искра в глазах есть, желание есть. Я уверен, из этого коллектива выйдет не один профессионал. Әлегә шундый яңалыклар иде. Рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Рәүф Шакиров җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Добро пожаловать на борт премиальных внедорожников «Эксид». Только в марте с преимуществом до 1 150 000 рублей. Пройдите тест-драйв в «Эксид» центре РРТ на Чайкова 54Б. Подробности 207-2080. Башкортстанның халык Татарстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиевның өстәмә концертларына рәхим итегез. 7 апрельдән 11-нә кадәр. Казан, Уникс. Скачивайте мобильное приложение «Оплата за газ». Оплачивайте картой любого банка за газ и оказанные услуги без комиссии.
Передавайте показания одним касанием экрана. Подключайте функции автоплатежа. Вам будет доступна история всех платежей и начислений, а также информация об установленном оборудовании и сроки поверки счетчиков. «Газпром Трансгаз Казань» рекомендует. Мобильное приложение «Оплата за газ». Это просто и удобно. Это вы подключились к спутниковому ТВ, телекарта по акции умножаем на 10 и сразу получили на счет в 10 раз больше первого платежа. И никаких фокусов. О телекарте и акции умножаем на 10 вы всегда узнаете на телекарта.тв. Подключай, в 10 раз больше получай. Камал театр оркестры композитор Василий Виноградовның 150 еллыгына багышланган яңа программа тәкъдим итә. 22 мартта Салик Сайдашев исемендәге зур концертлар залында көтәбез. Билетлар сатуда 6 яшьтән өлкәннәр өчен. Синеке шайкамый. Мен шайкалам бит. Шайкамый дим. Мен әйтәм шайкый. Егетләр, анысын тамашачылардан сорарбыз. Только один день. Скидка 15% на колбасы, сосиски и мясные деликатесы в магазинах «Победа». Берите больше, платите меньше. Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Госпрограмма на автомобиле «Лада» работает. Новые автомобили «Лада» в марте по госпрограмме с выгодой до 500 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Если «Лада», то «Канавто». Казанский цирк представляет с 8 марта цирк из сапога. Захватывающие трюки, первоклассная дрессура, весенний драйв. Программа с итальянским акцентом. Государственный академический ансамбль народного танца имени Файзи Гаскарова Республики Башкортостан представит грандиозную юбилейную программу в Татарстане. Билеты в кассах города. Хотите всегда быть в ресурсе? Проверьте печень, почки и оцените уровень железа за 290 рублей по программе «Страна Гемотест». Подробности на гемотест.ру. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Татарстанда температура тагын да күтәрелә, әмма җилле була. Ә хәзер тулырак. Яз яңару чоры. Данил Мастердан түбән бәядән кухня һәм шкаф купага заказ бирергә ашыгыз. Март ахырына кадәр генә корпус җиһазлары 20% ташлама белән тәкъдим ителә. Тулы мәгълүматны Казандагы 267-166 телефоннан шалтыратып белә аласыз. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча Арча, Биектау, Кукмарада алмашынучан болытлы. Кар көтелми. Көндез температура +1, +4, төнлә -4, -6 градус. Буа, Зәй, Кайбышта аз болытлы булачак. Кар фаразланмый. Көндез температура 2-4 градус җылы, төнлә 5-8 градус салкын. Чистай, Мамадыш һәм Нурлатта явым-төшем көтелми. Температура көндез 3-4 градус җылы, төнлә 4-7 градус салкын. Түбән Кама, Ярчалы һәм Актанышта аз болытлы. Кар фаразланмый. Температура көндез 2-3 градус җылы, төнлә 2-5 градус салкын. Әлмәт, Баулы һәм Азнакайда температура көндез +2-4, төнлә -5-6 градус. Монда да алмашынучан болытлы һәм явым-төшемсез. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә температуралар күтәрелә. Зиядә көндез температура 4 градус җылы, аз болытлы булачак. Кар көтелми, төнлә 4 градус салкын. Булгарда да көндез +3, төнлә -6. Монда алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Алабугада да аз болытлы булачак, кар көтелми. Көндез температура +3, төнлә -4 градус. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк, расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Казанда алмашынучан болытлы, кар вәгъдә ителми. Көндез температура +4, төнлә -3 градус. Атмосфера басымы нормадан югарырак. Ул төрекөмеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Җил көньяк көнбатыштан секундына якынча 5 метр тизлектә.
Дымлылық 53%. Жерінің магнит қары тыныш. Әлі кәміне шулар, сіздің білен студияда мен Рәуф Шакиров еді, біздің білен қолығыз.